Мен мұнда кіші аз болғаш су кіретірген салқын шадыры деп ойладым да, тігінде бардым, ярты сағат yüздім рахатленіп. Салқын суда қызу yüзірге яқшы үшімәске деп. Балықшылар көбейіп кетті кеш білен. Бушқа келген қадырын білмейлер енді. Мәселен, шетелге барса ақша төлеп, нендей хызур, нендей моторлық деп сұқланылар еді. Кей оларда шушы август ақырында салқын келедір. Бұйыл август салқынша болды. Яңғырлар шуна көре табиғат бізге бұрышын қайтарып тұра. Жай күнні мұнда көңілді болашақ. Міне шында тұрушы кішілерге күз күнді салқын жел, яз күнді салқын жел, судан салқын жел келе. Мен бір уақытта әлі күз күнді шылай тігі шитті шахармен қатта ерген едім. Анда судан салқын келіп тұрды. Көгаршыны сатамы. Yumşaq жерде жүгірі керек өләнді. Мен университетін тамамла алдынан тіге практика болды. Сахалинда шында бөлік мүдері бек яқшы кіші Емельянов бар еді. Шул менің китабым бар еді. Жүгіруінің файдасы бек көп деген шул китапта жазған. Ол жүгіріп берген, шұғылданған мүшін білен, шына көре менен сұрап алған, мен бөлек етіп бердім ол китапны. Ол шатланып алды. Анда гіл биюнен неде, бию айтам, жүгіруінің файдасы ненде айтқан түрлі. Мен ойлап тұрам, енді зияны да бардыр, бәлкі зияны да бардыр деп. Жоқ, бүтін нәрседен, бүтін шерлерден қатта де, шул нитәді файда кетірәді. Анда хақ енді бір ойласаң, ол қанны жүгіртәді, кіші нешіктір кішіні сәләмәтлендірі қатта бар нәрсе. Әмі мен айтам, бір нәрсесі бардыр енді зиян кетірі. Шунас неше еллар ұзғаш қатта оқып шықтым қайдандыр. Әйе, міне кіші жүгірі, хам тігіне позвоночный столб деп атылар бет. Шул тітрәніп, нешіктір шулай зиян кетірі, шулай деп оқыдым қатта. Шунасын енді жүрей башладым, көбірек жүгірмәдім. Енді айтасы келе, мен уақытында әлі студент шағымда мақтанған болмасын, неше бір ай дәуірінде ме, әлі 2 дәуірінде күн аралаш 2 сағат күн аралаш жүгіредірім қатта. Әлі орта
тизлек белән урта, средний скорость ягъни шун белән хатта шул буладыр. Соңыдан монда бераз йөгердем дә туктадым. Анда-санда гына йөгердем. Инде ничә ел дәврендә теге җәяү файдалырак дип кызу йөрсәң, ул менә әкрен йөгерү, ул кызу йөрү белән бер тиң инде шунда файдасы. Шундый. Аны парное молоко дип атыйлар хатта. Әкрен йөгерү. Соңдан инде мин менә җәяү булай ашыкмыйча адым теге нәрсә инде. Йөргәч, шул белән 10 чакрыммы, хатта 15 чакрыммы шулай көнне йөреп, күбрәк ошый башлады, хатта кыш көнне дә. Чөнки анда тирлисең, салкын, машина, теге бу, аблай ашыкмыйча йөрисең. Шуннан инде мин менә быел яңадан тотындым йөгерергә. Инде ул теге тәҗрибә нәрсә инде җыйналган, элеккеләр беткән. Яңадан менә шул теге яңадан тотындым быел. Менә бу ничә айдан артык, 1,5 чамасында инде хатта мин йөзмәгән идем. Килгәч, ничек йөздем, кайдан көч килгән. Чөнки ул йөгерү йөрәкне дә ныгыткан йөрәкне. Шуңа күрә мин инде күптән йөзмәсәм дә, кулда көч булды, Аллага шөкер. Мин шуңа күрә ул гимнастика бераз инде ясыйм мин анда, аны әйтеп булмый инде. Менә шунда да Аллага шөкер, шатланып. Менә ул лесопит, белмим, менә лесопит ул тик анда аяк кына эшли, анда йөгерәсең. Хәрәкәтләнгән хәрәкәттә бәрәкәт дип татар халкында бушка әйтмәсләр, хатта. Татар халкында шулай. Елый бер сабый, өйгә кайтасым килмейди. Менә сабый сизә ул кайда яхшы икәнне. Кеше өлкәнәйгәч ул теге кирәк, бу кирәк, күңелсез анарга, сабый балалар һәммәсе сизәләр. Менә әле урамга чыгып, өйгә куып кертеп булмый хатталарны, саф һавада алар йөриләр. Өйгә кайтасы килмичә. Сизеп тора әле вакытында мин бала чакта әле урамда салкынча булса, салкынчамы, шунда энем чыгасы килә урамга, әти керә урамнан эшләп йөри, энем әйтә, мин урамга чыгасым килә, әти әйтә, менә мин ди, әгәр дә мөмкин булса, мин өйдә рәхәтләнеп ятыр идем ди. Юк, җәмәгать. Гел ятып та ул син ширләп бетәсең, хатта ул әнә кеше хәрәкәтләнмәсә, хатта кан тамырлары эшләми, каны йөрми, каны инде мин ничә тапкыр чагыштырган идем. Мәсәлән, ул бер ил белән чагыштырырга була, кешенең тәнен. Ул бер кайдан, мәсәлән, нәрсә инде, ризыклар, апаралар, продуктлар апаралар илнең башкаласыннан бүтән җирләргә, мәсәлән, бу шунда да шул теге кан тамырлары, шул юл кебек шунда. Әгәр дә ул бер илгә ризык алып килмәсәләр, анда халык витамин юк дип ширли башлый. Шун кебек бу кешенең, мәсәлән, гәүдәсе, анда организмы шулай, шундый рәвештә ул. Хатта кеше һәр чакта да бераз булса да хәрәкәтләнергә тиеш. Хатта хәрәкәтләнмәсә, аның үпкәсе дә ширли башлый. Шул хәрәкәтләнмәгән кеше ди, үпкәсе шундый ширгә ничек нетә ди, нәрсә инде ширләгә ди, анарга ди, тагы нинди нитмәсә, төрле менә кеше нормалаштырырга тиеш үзенең тормышын. Тагыдыр кайдадыр, оныттым инде калганнарын. Шул теге миңа бик кызыксындырган шул инде теге үпкәгә зыян килә ди, чөнки кан йөрми, үпкәгә аның бәлки нишкә тамырлары бардыр, шул тамырларына кан кергә тиеш. Ул үпкәгә нәрсә инде шулда файдалы теге
полезные вещества деген шуны китерергә тиешме, белмим аны бит. Инде кеше теләмәсә, син аны әллә нәрсә безгә башына түкәп торды. Шул кебек нәрсә эшләсәң дә ул барыбер эшләми аны кеше, әгәр дә теләмәсә. Шуңа күрә әйтмә, әни мәрхүм әйткән шикелле әйтүенчә күтмә дәлми диләр. Менә халыкны күрсәтик сезгә. Бәлки шуның белән тамамласа да буладыр. Монда халык йөри, комачалый, без бераз мин тирән фикер белән сезнең белән уртаклаша алмыйм инде. Тик сезгә шушы хозурны күрсәтәм, минем матурлыкны күрсәтсәм генә инде.